Эфирда атна информацион программасы белән Саба телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез. Безнең бүгенге чыгарылышта. Юлсыз вакытлар онытылды. Бу тармакта эшнең иң кызу вакыты. Ул елдан-ел тормышыбызның барлык өлкәләренә дә ныграк үтеп керә. 26 май Россиядә эшмәкәрләр көне иде. Саба районында игътибар балалар акциясы дәвам итә. Илдә коронавируска каршы көрәш чаралары дәвам итә. Россиядә барлыгы 379 мең, Татарстанда 3026дан артык, безнең Саба районында 65 авыручы теркәлгән. COVID-19 чиренә каршы көрәштә иң мөһим фактор саклык чараларын күрү. Җәмәгать урыннарында, сәүдә нокталарында маска, перчатка кию мәслихәт. Дезинфекция чарасы да иң мөһимнәрдән санала. Бу уңайдан район ветеринария берләшмәсе табиблары Кабат Шәмәрдән байлар сабасындагы күп фатирлы йортларны зарарсызландырды. Тулырак алдагы сюжетта. Пандемия чорында күп фатирлы йортларны дезинфекцияләү безнең районда икенче тапкыр оештырыла. Бүген бу эшне ветеринария берләшмәсенең 3 белгече башкарды. Төп вазифаларыннан тыш халыкның куркынычсызлыгы сагында торучы егетләр аерым игътибарга лаек. Эш бик күп соңгарды. Безнең инде язгы ветеринар профилактик эшләр янына коронавирус белән көрәшү эштә килеп катнашты инде. Государство буларак эшне башкарабыз. Барлык күп катлы йортларга кирип дезинфекция ясыйбыз. Инде бу икенче тапкыр эшләнә. Хәзер инде төгәлләү дезинфекциясы әйтергә мөмкин инеме? Шулай итеп, 1 апрельдә эшләдек. Менә хәзер икенче катын. Эш Озерная, Дальний урамнарындагы йортларда башланып китте. Биредә яшәүчеләрнең күпчелеген яшь гаиләләр тәшкил итә. Халык подъезд ишегенә эленгән, интернет челтәренә куелган белдерүләр аша алдан хәбәрдар иде. Бу көнне дә һәр фатирның кыңгыравына басып кисәтү ясалды. Чара гадәти сценарий буенча бара. Зарарсызландыручы сыйыкча да шул ук. Бу астыр дип атала торган шундый дару дип әйтик инде. Раствор без менә 0,3% раствор белән ясыйбыз инде. Суда ярдәтле. Көн дәвамында егетләр менә бу 30 килограммга якын авырлыктагы җайланманы күтәреп йөри. Алар тарафыннан подъездда кеше кагыла торган һәр урын, аеруча ишек, баскыч тоткалары, утыргычлар барысы да җентекләп дезинфекцияләнде. Күтәреп йөрүгә авыр инде, башкасы нормально. Төрлечә. Кайбер кеше моны кирәк эш дип кабул итә, кайбер кеше шәгъзарланучылар да бар инде. Бар кешене дә аңларга кирәк. Бүген әлегә юк. Байлар сабасында 42, Шәмәрдәндә 56 йорт. 2 көндә белгечләр берсен дә калдырмады. Җаваплы кешеләр COVID-19 чире таралмасын өчен барысын да эшли. Калганы халыкның тиешле шартларны ничек үтәвеннән тора. Үй режимы, маска, перчатка кию әлегә иң ышанычлы чара булып кала. Саба районына быел юллар төзү һәм төзекләндерү эшләре өчен 800 миллион сум акча бирелгән. Бу үз чиратында 30 чакрым юлны кылачлый. Дәүләт мондый финанслар бүлгәндә әлбәттә планлы эшләрне курыкмый алып барырга була диләр юлчылар. Һәм бүгенге көндә алар районыбызның Тимершык, Орташ, Мишән, Нырты авыллары юнәлешләре буенча эшлиләр. Сабаның үзендә исә әйләнгеч юл яңартыла. Әлеге төзелеш Татавтодор акционерлык җәмгыятенең Саба филиалы өчен бу сезонда иң әһәмиятле проектларның берсе. Кайчандыр Сабаның әйләнгеч юлы булган бу урын хәзер авылның үзәгенә әйләнеп бара. Моннан тәүлек әйләнә техника өзелмей. Юл шоколад балалар бакчасына, күп функциялы үзәккә, шифаханәгә илтә. Бүген монда менә шулай балчык төягән КАМАЗ машиналары гына җилдерә. Сабаның Тимершык юнәлешендәге бу әйләнгеч юлы 1986 елда район оешмалары көче белән сафка баса. 1998 елда Саба юлчылары тарафыннан аңа асфальт түшәлә. 22 ел халыкка хезмәт күрсәткәннән соң, шушы көннәрдә биредә юлның 1 километр 700 метр арасында тиешле таләпләргә туры китереп төзекләндерү, яңарту эшләре башланды. Юлчылар бик тиздән шоферларга шәп юл вәгъдә итәләр. Юлда эшнең иң кызган чагы. Бульдозер эттерә, шүмечле трактор туктаусыз тии, КАМАЗлар балчыкны тоткарлыксыз түгеп тора. Саба юлчылары халыкка нинди уңайсызлыклар тудырганын аңлаган хәлдә, шуңа эшне бик тиз тоталар. Монда эш бер атна элек башланды. Башта фриза белән асфальтны сыймайттык, салдырдык инде, шулай булырга тиеш. Аннан менә сүттек, хәзер инде юлны
җирне эшләп барабыз. Моннан 34 ел элек салынган юл хәзер инде тиешле таләпләргә, нормаларга җавап бирми. Тигезлек сакланмый, шоферларның күз күремен алдый торган участоклары, уңайсыз борылышлары, шулай ук җимерелә башлаган урыннары бар. Бу кимчелекләр ремонттан соң бетәргә тиеш. Яңартылган юлның төп яңалыгы да шунда. Яңалык моны әллә нәрсә яңалык юк, юлның тигезләнәчәк монда, тигезләнәчәк. Теге борылышлары, ул радиуслар үзгәрә алмый инде монда хәзер авыл бит инде диде. Шәһәр нәрсә, поселок безнең төрле якка чыга алмый, өслеге тигез булачак. Бу юлның 1 километр 100 метры тулысынча сүтелеп җыела. Иске өслек салдырылып, аңа ком, таш һәм 2 кат асфальт түшәлә. Ә инде планга кергән 600 метрында асфальт өслек кенә яңартыла. Юлның киңлеге 10 метрны кулачлап, асфальтланган өлеше 7 метрны тәшкил итә. Шушы участоктагы эш өчен җаваплы мастер Нияз Гәрәев юлның кайбер урыннары 50 сантиметрга хәтле тәбәнәкләнүен, билгеле бер өлешләренең тигезләү өчен киресенчә күтәртелүен дә әйтте. Бүген биредә дистәләгән техника эшли. КАМАЗ машиналары, экскаватор, бульдозер, погрузчик, грейдер, каток һәр кайсы үз урынында алыштыргысыз. Алексей Платонов иярләгән бу куәтле техника иң беренчел мөһим эшләрне башкара. Камацу исемле бульдозерда аның белән җирләр актарабыз, җир тигезләйбез, асфальтларны кубарабыз, бөтен авыр эшне эшлибез инде. 3D система белән эшлибез, эшне бетерәбез инде. Ул спутник аркылы инде. Җирне нольга чыгарып, аннары комнарын җәябез, щебенка җәябез. Шул тигезлек өчен инде. Безгә эшне җиңеләйтә. Шул. Уңайлылыклар тудыра инде. Уңайлы инде, белеп эшлибез, күрәбез инде. Юлның проектын күрсәтеп бара. Солга, уңга, артыгын кермәскә тигезлекне барыр инде. Элекке юлларның ватылуы, җимерелүе тиешле таләпләр белән салынмавына кайтып кала. Һәм алар бүгенге техника агымына, авыр йөк машиналары басымына түзә алмый. Бу кимчелек булмасын өчен салынган балшык, ком тиешле тыгызлыкка җиткәнче таптатылырга тиеш. Моңа каток белән ирешелә. Эшнең нәтиҗәсен махсус прибор белән тикшерәләр. Лаборатория мөдире Айнур Мустафин хәзерге вакытта таптатылган участокның тыгызлыгына анализ ала. Хәзерге вакытта шушы участоктагы җир эшләренең уплотнениесен тикшерәбез. Шушы Тератос дигән прибор ярдәмендә менә хәзерге вакытта бу участокта более нормально килеп бара. Бу участокны әле топтап бетерәсе бар. Менә минем эш шуның белән гыйбарәт. Менә ул уплотнение нәрсә өчен кирәк инде? Менә уплотнение нормага килеп җиткәннән соң нәрсә эшне башкара башлыйсыз сезләр монда? Biz җир эшенең уплотнениесе килеп җиткәч, җир эшләре тәмамлана. Аннан соң без уже следующий слой песок сала башлыйбыз инде шушы юлга. Песок салганнан соң анысын да тикшерәбез, аннан соң щебень сала башлыйбыз. Башланган эш биткән эш дияргә яратсак та, мондагы эш фронтына күз салгач, ул тиз генә бетмәс кебек тоела. Ләкин юлчылар план, график нигезендә без тиешле срокка өлгертәбез дип ышандыра. Тамамлануы инде безнең график буенча каралган 30 июльгә дип без юлны ачабыз дип торабыз. Тырышырбыз инде нигәрәк алданрак бетерергә, ашырга. Юл газабын юлда эшләгән кеше белән, юлда йөргән кеше генә белә. Мондый яңарту вакытында беребезгә дә җиңел түгел. Сабырлык ике як өчен дә мөһим. Ләкин бит көн саен машинага утырып чыгып китәргә, эшкә вакытында килеп җитәргә, бакчага бала китәргә кирәк. Урау юллар хәзергә Токташ колхоз урамнары аша үтә. Сабаның Тимышык ягында яшәүчеләргә аннан арлык йөрү шактый километрларга чыга. Шуңа алар хәзергә Каенлы урамыннан йөрергә тырыша. Тырыша чын мәгънәсендә. Чөнки ул техника йөрерлек юл түгел. Сабаның аграр күлияте ягында яшәүчеләр шушы юл ремонты вакытында шоколад балалар бакчасына балаларын вакытлыча менә шушы юлдан йөртергә мәҗбүр. Күргәнегезчә бу бик чакырлы, җайсыз, уңайсыз юл. Яңгыр яуса моннан үтү бөтенләй мөмкин түгел. Шуңа күрә халык, әтияниләр юлчылардан шушы юлны тигезләп, рәтләп, биразга гына булса да уңайлаштыруларын сорыйлар.
Менә шушы юлдан күненә менә шулай азапланып йөзләгән машина үтә. Әйләнгештән юл яхшы принцибы бу урында үзен акламый. Вакытлыча юл дигәндә бу участокларга да игътибар булыр бәлки. Тынычлык урамы чатыннан Сабаның бу ягында яшәүчеләргә кайту өчен мөмкинлек бирүче тагын бер юл биредән үтә. Күргәнегезчә, чокырлы, кальялы юлдан төбе тәбәнәк җигел машиналарга үтү бөтенләй дә мөмкин түгел. Әгәр дә аны юлчылар тигезләп куйсалар, шоферларга кайту юлын күпкә якынайтырлар иде. Әйләнгеч юлда төзекләндерү эшләре әле алга табада дәвам итәчәк. Тимошок чатыннан башланган бу юл Тукай урамындагы светофор янында туктый. Юлчыларның алга таба газ заправкасы ягыннан лесхоз юнәлешендәге әйләнгеч юлга күчү планы расланган. 20 майдан алып 3 июньгә кадәр республикада игътибар балалар акциясе үтә. Ул балалар катнашында юл транспорт һәлакәтләрен булдырмау йөзеннән профилактик чара буларак оештырыла. ЮХИДИ хезмәткәрләре белән чираттагы рейдларның берсендә безнең иҗат төркеме катнашты. Игътибар балалар акциясе ел дәвамында берничә тапкыр оештырыла. Мондый вакытта юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре көчәйтелгән режимда эшли. Аеруча балалар бакчаларына барган кайткан вакытларда транспорт чараларын тикшерә алар. Бүгенге рейд Сабаның шоколад балалар бакчасы яныннан башланды. Һәр машинаны туктатып, өлкәннәрнең балаларын иминлек таләпләренә туры китереп, утыртып йөрүләре тикшерелде. Һәм әтияниләрнең бу мәсьәләгә җаваплы караулары ачыкланды. Юл транспорт хәрәкәтләреннән саклау, юлда йөрү кагыйдәләрен үтәтү, җәяүлеләрне үткәрү һәм башка юл белән бәйле таләпләрне саклауны тәэмин итү ЮХИДИ инспекторларының төп бурычы. Алга таба рейд балачак балалар бакчасы янында дәвам итте. Биредә дә күпчелек әтияниләрнең юл йөрү кагыйдәләрен үтәп йөрүләре шатландырды. Шулай да арада бер кагыйдә бозучы ачыкланды. Бала махсус креслога утырмаган, әтисенә штраф түләргә туры киләчәк. Ират үзе улын креслога утырткан идем ди. Почему вы ребенка на кресло не посадили? Он встал в кресло. Ремень был пристегнут, он сам расстегнул, встал просто и все. Во время езды. А в остальное время вы пристегиваете? Ну, конечно. У меня 3 детей, я всегда пристегиваю. Акция дәврендә без көн сайын ГАИ инспекторлары, участковыйлар көндәген рейдларга чыгабыз. Үзебез күрәсез, бүген инде 1 сәгать эчендә без 2 садикны отработтык. И бер нарушение выявлеттек. Асында инде безнең бер бала махсус урындыкка утырмаган, артка сиденьдә ремень такмаган. Әлегә шушы балага әтисенә без атмәсен беркетмә төшдек. 12дә 23 белән аңа каралган инде безнең 3000 тәңкә штраф. Бу ана инде 50 көн, 20 көн эчендә ярты бәясен түли ала инде. Шушындай нарушениялар безнең көн сайын очрап тора. Без инде рейдларга чыкмасак та, көн дәврендә без һәр вакытта юлда инде махсус урындыкка түгел. Әле без шундый шартында выявләйтәбез. Балалар исәп биттә йөргән вакытта, юлны дөрес чыкмаган вакытта, дөрес чыгадан шофер инде юл бирмәсә, аңа туры шулай бергетмә төзеләбез инде. 2020 елның 4 айына республика юлларында 16 яшькә кадәр булган балалар катнашында 91 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Кызганычка каршы шуларда 4 баланың гомере өзелгән. 101 сабый төрле тән җәрәхәтләре алган. Балалар катнашында юл һәлакәте 2020 елны безнең бу көнгә хәтлек инде 1 бала теркәлгән, 1 юл һәлакәте теркәлгән. Бу инде аермача 2019-га караганда 2019-да безнең 2 балае. Бу кимүгә табара. Акция вакытында гына түгел, бүтән көннәрдәген игътибарлы булыгыз. Балаларны детский сиденье утыртып йөрегез. Балаларыгызны инде пешеходный переходтан чыкканда кулданыш кындырмагыз. Игътибар балалар акциясе 3 июньгә кадәр дәвам итә. ЮХИДИ хезмәткәрләре аның барышында төрле профилактик чаралар оештыра һәм барлык юлда йөрүчеләрне, әтияниләрнең балаларына карата куркынычсызлык таләпләренә җаваплы карауларын сорый. Быелгы Рамазан айы үзенчәлекле шартларда үтте. Мәчетләрдә таравих намазлары укылмады. Күпләп җыелып ифтарлар да оештыра алмадык. Иң мөбарәк бәйрәмнәребезнең берсе булган Ураза бәйрәменең гаит намазы да санаулы кешеләр катнашында гына узды. Кызыл Миша авылы мәчетенең имамы Дамир Мөхәммәтҗанов бәйрәм вагазында Рамазан аенда кылган игелекләрне кабул итеп, хата кимчелекләребезне гафу итеп, Аллаһ Раббыбыз өммәтебезне, республикабызны һәм илебезне, бөтен кешелекне пандемиядан да
арындырыр деген үмітін жеткірді. Алла Teala Kur'an-ı Kerim'de bulay deyip aytı. Biz hiçliksizini biraz korku bilen, biraz açlık bilen hem mallarınızı, canlarınıza, bakşa basılarınıza, efetler ciberip, uğuşlarınıza biraz ziyan getiri bilen sınar bizdi. Resulüm sınavlarına sabır etişlerden bilen, şunu şatlık bilen, cennetlerin bilen suyundirsen ide değil. Şu ayette Allah Teala özünün kıllarından sınavlar ciberüven haber ite. Şunun arkasında özümüzün indi kişiler bulup sabır mı yok mu ikenligimizni anlayalabız. Allah Teala indi şu kılları bilen karşıyak şulay eşitler çünkü kişiler zor vakitler sınavga düşer etilmese onların hatalanıp günahlarga şu ihtimali başar neticelerge getirecek. Buna şuna göre de ilahi zirekli kişilerini yavuzlardan ayıra bu şirakta sınavlar bir köp faydaga iya bulup durar. Hürmetli Müslüman kardeşlerimiz, kişilerge Allah'ın rahmeti bilen indirilgen Kur'an-ı Kerim kitabı hem bilen yaşarga, onun bilen amel kılırga öğrensek idi. Şimdi Kur'an bilen amel kılacağın maldan hayırlırak iken barımızda onlarga teyişmiz. Yukarıda iske alınan ayette o yetimlerge, muhtaçlarga hem indi miskinlerge yardım ko'rsatuvunda bizning üstə bunu az sızıklana. Aytik Ramazan ayında yardım ko'rsatuvchi volontyorlar işley başladı. Bitinde bu ko'rkam adat alğa tabada devam etseydi. Şimdi biz Şevval ayına ayak bastık mı bu ayda üsteme altı. Gün razat tutup ko'rkam sünnet amel bulup sanıla. Ebu Eyyub el-Ansari Resulullah Aleyhisselam'ın sözlerini rivayet etken Allah Teala'nın İsa Aleyhisselam bulay demekte. Ramazan ayında hem bundan sonra Şevval ayında 6 gün devamında oruza tutuşlar, bir yıl oruza tutan ecirlerini alır deyip. Peygamberimiz Aleyhisselam sahabelerine Şevval ayında oruza tutuşkan bir hadiste eğer de kul Allah yolunda bir günekin oruza tutsa da diye Allah Teala'nın cehenneminin 70 yılga yaraklaştırıl deyip aytilgen. Şimdi Rabbimiz tutkan oruzalarımızı bayram şuşu da günleri allarına bilgen sadakalarımızı okugan namazlarımızı kabullardan kılsın da bizni yakınlarımızı türlü bela kazalarından ağır şeylerden saklasın yurtlarımızda indi ülfet muhabbet avlumuzda bistemizde şehrimizde indi cumhuriyetimizde devletimizde tinchlikda hem tatmakta yaşalarımızı hem barımızga da sabırlıklar verip avrularga sağlık selametlikler nasip etseydi. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. 26 май Россияда эшмәкәрләр көне буларак билгеләп үтелде. Саба районында төрле юнәлештә эш алып баручы 1000-нән артык кеше һәм урта бизнес вәкиле теркәлгән. Авыл хуҗалыгы районы булганлыктан фермерлык белән шөгыльләнүчеләр дә бар. Андыйлар саны 78-гә җитте. 2020 елга аяк баскач, тагын 10 кеше фермерлык эшен башлап җибәрү өчен грант тоткан. Безнең чираттагы репортаж Төнеки авылында яшәүче Гыйзатуллиннар хакында. Наклы максаты булган үҗәт кешегенә буш басуга казык кагып төзелеш эше башлап җибәрә. Бу фермерлык эше белән янып киеп йөргән Айрат Гыйзатуллин биләмәсе. Агростартап дәүләт программасында катнашу өчен заявканы 2019 елда биргәннәр. Һәм шул ук елны уңай җавап алып 3 миллион сумлык грантлы булалар. Бизнес план буенча 2 миллион 300 меңе 24 башка исәпләнгән ферма төзүгә тотылса, калган суммага сыер малы алыначак. Яңа торакның проекты гади, ниндидер үзенчәлекләре юк диярлек. Роботлар булмый, но молокопровод тип торабыз, ничек булар, ансы бизнес планга кирмәгән, ансы үзенең идән булырга тиеш. Ансы находитә, ансы белән эшләбез инде, булмаса, шул мондый кул аппараты белән савып торасыз инде. Ну, булай планда бар инде, молокопровод сузырга исәп. 24 башка исәпләнгән инде. Грант буенча 24 баш сыер булырга тиеш инде. Булай 32 сыерлык торак була инде. Булачак ферма янындагы 14 гектарлы басу Гыйзатуллиннарның пай җире. Димәк, тирлек азыгына кытлык булмаячак. Эшләр өчен үзләренең МТЗ-80 тракторлары бар. Бизнес алга китсә, яңа техника алырга да хыялланалар. Фермерлык эшенә Гыйзатуллиннар гаилә белән бергә алынган. Иң зур ышаныч Сания апага. Сыер савучы булып эшләгән бу ханым хезмәтнең бар нечкәлекләрен белә. Атказанган тирлек дигән исеме дә бар. Башта Казанда эшләдем инде. Казанда 5 ел эшләгәннән соң кияүгә чыккач Лесега кайттым. Анда яңадан тегүдә эшләдем инде 8 ел. Аннан соң инде утканлык белән авылга кайттык без. Авылга кайттык та авылда яңадан тегүдә эшләдем 1-2 ел. Аннан соң инде сыер савара кеше кирәк булды да, анда сыер савара куйдылар. Кайда куйдылар? Шушында үзебезнең Төнеки авылына инде. Аннан Төнеки авылында
сиыр саудым инде. 50 яшьтә шул атказанган исем бирделәр. Шуннан соң яңадан авылдашларым да, шуннан авылда ферма беткәч, Юлбатка яңадан сиыр савара куйдылар. Юлбатта эшләдем инде. Пенсиягә чыкканнан соң 3 ел эшләдем әле. Әле һаман да эшләргә исәп барыйм. Менә малайга грант бирделәр дәген. Ул инде пока күскенә әле эшләп булмый. Эшләп булмагач, әле сыерлар алып калыйк микән, арттырып карыйк микән? Безнең инде 8 сыер бар иде. Шуннан яңадан сыерлар алдык та инде. Шуннан ферманы ташлап, авылга шунда өйгә кайттык инде. Хәзер инде шунда сыерлар алдык. Хәзер инде безнең 15 сыер, бер үгезебез бар инде. Хәзер инде мин инде шул савам, мужик карый инде, малайдагын шул бөтенебез бергә эшлибез инде. Сыерларны инде тегендә ферманы эшләп китсәк инде арттырга инде сыерларны. Сыерлар белән керем бар инде. Ошатсаң сөтне әйбәт бирәләр, ошатырга кирәк инде. Икмәге кирәк инде, икмәген шул ойга почти 36 меңләп икмәккә китә торгандыр инде. Сөтне 21 сумнан Явлаштау авылы эшмәкәренә тапшыралар. Аннан айлык керем 140 мең сум тирәсе чыга. Кышкы чорда махсус суыткыч сатып алганнар. Шуның белән сөтне саклау проблемасы да шишелгән. Бу 500 литр сыешлы инде. 2 көн җыябыз инде, пока 2 көнгә шул 150 литрлап сөт була. 2 көннекен бер көндә тапшырабыз инде. Көн саен 2 көнгә бер тапшырабыз. Шунда җыябыз сөтләрне. Сөтлебикәләрне саварга 2 сәгатьләп вакыт кирәк. Эшне бер генә аппарат белән башкаралар. Хуҗабикә 2гә электр көчәнеше җитми ди. Шунда нигә генә куябыз турбаларга гына, теге двигательләр өстәрә бирмибез инде, шулай көйләгән. Шулай дип көйләп куйдылар, турбага гына сузабыз да, шуннан гына берсенә күчереп барам инде. Шулай дип кенә йөрим. Бүгенге көндә 13 сыер, 2 тана унлап бызау, бер нәсел үгезләре бар. Июнь айында бызауларга тиешле 3 сыерлары көтүгә әле йөрми. Җәйләүдәге малкайларны исә махсус электр көтүчесенә тапшырганнар. Безнең алда проблема инде, сыерлар санында юк бит инде, шуңа без ни электропасты калган ик, шуның белән уратып алып, шуның ярдәмендә итәбез инде бүгенге көндә. Шу нидә электропасты тайрыйлар. Монда сезнекеләр генәме соң, бүтәннәрнеке дә бармы? Безнекеләр, минем сыерлар бар да инде. Авылдан 2 кешенеке бар инде, калганнары чыгармадылар. Сыер инде барлыгы. Барлыгы 21 сыер анда. Безнеке 13 пока йөри, без аламаган сыерлар бар. Калганын инде хуҗалыкта 1-2 кеше кушылды инде. Алар бар инде. Мөгезле эре терлектән тыш фермерларның тавык чебешләре дә шактый. Өйдәге эшне исәпләп бетерә торган түгел. Күбесе гаилә башлыгы Хөснулла абый җилкәсендә. Сыер, ана монда тора бер үгез. Сыйында үзегез күргәнегездән бозау. Аларны көндез карыйсыздыр инде. Әйе, көндезләрдән без карыйбыз инде. Мин карыйм инде. Алайлар дигәндә işte. Мондый гаиләләр булганда авыл яши. Юлбат авыл җирлеге башлыгы Талип Шәмсиев дәүләт, район хакимиятенең ярдәме бик зур ди. Авыл җирлегендә фермерлык белән шөгыльләнүчеләр бик күп. Инде 2011 елда безнең республикада яшь гаилә фермалары салу өчен грантлар бирә башлады бит инде. Безнең 2011 елда Калатау авылыннан Галимов Мәдәрис абый сарык фирмасы эшләп беренче стартны ул ясап киткән инде фермерлык буенча авыл җирлегендә. Шундан инде Абдуллин Фәннур 2013 елны, 2018 елны Фатхриев Илнур, шулай ук Галимов Мәдәрис абый атлар үрчетү буенча да грантлар утып кәнүшләр эшләде. Инде иң күп шушы фермерлыкка 2019 елда безнең кешеләребез күп катнашты. 2019 елда яңа яшь фермерлар, начинающий фермерлар дип әйтәбез инде 3 гаилә аткан булса, инде агро стартап программасында көз көне 5 гаилә грантлар утып фермалар эшләргә эшли башладылар. Инде быелгы елга килгәндә, 20 елга килгәндә 5 безнең фермерыбыз конкурста катнашып, алар 5-се дә конкурстан үтеп, бүгенге көндә үз эшләрен башларга дип җыенып йөриләр. Инде алар төрле направлениедә сарык үрчетү буенча, маллар симертү буенча, сөтчелек буенча, үсемчелек буенча да, яшьлешә буенча да отучылар булды. Алар әлбәттә бүгенге көндә үз эшләрен башлап, әкрәтенгә генә эшләп маташалар. Инде күргәнегезчә без Тиники авылында
Гыйзатуллиннар гаилә фирмасы янында инде бу гаилә 2015 елда мини фирма программалары нигезендә 200 мең дәүләттән акча алып, үзләренең шәхси хуҗалыкларында абзар төзеп, мал асрап көн күрделәр. Вакытында дөрес юл күрсәтеп, киңәш биргән өчен Гыйзатуллиннар үзләре дә җирлек башлыгына рәхмәтле. Талип абый да әйткәләгән булды. Үзебезнең дә ният бар инде, просто баштарак куркаек. Нилек биткәч, теге мөмкинчелекләр булгач, зурак бит инде. Шуңа зурайтырга да ниләр булгач, алып карага булдым инде, ташып карага. Эше барның ашы бар. Авыл җирендә дә керемне эшчәнлек алып барырга була. Тик моның өчен бик күп көч түгәсе. Авылда яшәүче яшьләргә инде курыкмасыннар иде дип әйтәсем килә. Эшләсәң була. Сыер саварга инде хатын-кыз кирәк дип әйтәсем килә. Ат курмага инде иратларда эшли ала. Хатын-кыз булмаса, сыер сау авыррактыр иратка дип әйтәсем килә. Һаманда бер генә кеше саумаса, сыерны икенче кешегә калса, үзгәрә инде сөт сразу. Шулай итеп саварга тырышам инде. Малай инде син бер кая китмәсәң, сыер саварга кеше юк. Бүтән үзебез карый алабыз дип. Шулай итеп савып ятабыз, эшләп ятабыз. Район буенча фермерлык эшен башлап җибәрүчеләр елдан-ел арта. Бу җирлектә бигрәк тә авыл һәм аның уңган кешеләре булганда гына шәһәр яши. Табыннар мул, ризыклар сыйфатлы була. Эшмәкәрлек көне Россия Федерациясе президенты указы нигезендә 2007 елдан билгеләп үтелә. Ул елдан-ел тормышыбызның барлык өлкәләренә дә ныграк үтеп керә. Кече һәм урта бизнесны үстерү республика җитәкчелеге эшчәнлегенең өстенлекле юнәлешләренең берсе. Безнең районда да кече һәм урта бизнес өчен бөтен шартлар тудырыла. Әлеге тармак эшчәнлеге районыбыз үсешендә зур әһәмияткә ия. Эшмәкәрлек белән шөгыльләнүчеләр район халкы өчен яңа эш урыннары булдыралар. Хезмәт күрсәтү төрләре арта, бюджетыбыз тулылана. Районның иҗтимагый тормышында актив катнашып, алар бик теләп иганәчелек ярдәме күрсәтәләр. Бәйрәм уңаеннан Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесенең икътисад һәм территориаль үсеш буенча урынбасары Илнур Илдусович Кыддусовның мөрәҗәгатен җиткерәбез. Бүгенге көндә Саба районында 1001 кече һәм урта бизнес вәкиле теркәлгән. Шуларның 310-ы ул зур предприятиелар, юридик затлар һәм 691 дәнә ул шәхси эшмәкәрләр һәм крестьян фермер хуҗалыклары. Аеруча инде тагын әйтергә кирәк, менә узган елдан безнең яңа бер төр эшмәкәрлек юнәлеше барлыкка килде, ул үз мәшгульләр. Алар да бүгенге көндә шактый гына безнең районда күләм эш эшләп киләләр. Аларның бүгенге көндә саны 691 кеше тәшкил итә. Әгәр дә тармакларга килсәк, урта һәм кече бизнес вәкилләре безнең бүгенге көндә тулайым алганда 10 тармак буенча 80% хезмәт куя. Шуларның иң зурлары безнең сәүдә, аннан соң безнең авыл хуҗалыгы тармагы бара, төзелеш, пассажир хезмәте күрсәтү, аннан соң инде безнең чәч тарашлар, маникюр, педикюр шикелле тармакларда бик күп шактый кешеләрне эшли итә бүгенге көндә. Безнең кызганычка каршы быел эпидемиологик ситуация үзенең үзгәрешләрен кертте безнең эшебезгә. Кызганычка каршы кайбер өлкәләр безнең эшләреннән дә туктап торырга туры килде. Аңа карамастан безнең район эшмәкәрләре бу мәсьәләгә бик җитди килде, аңлап ситуацияны үзләреннән булган ярдәмнәрен кешеләрен куеп, безгә ярдәм итеп, бергә кулга-кул тотышып эшләдек. Бу пандемия чорында инде безнең булды төрле өлкәләр, ул менә инде аеруча әйтеп китәсем килә, пассажирлар йөртү һәм җәмәгать туклану хезмәте күрсәтү өлкәләре бик күп югалтты. Алар һәм башка яңадан шушы кыенлыкларны күргән өлкәләргә, эшмәкәрләргә инде аерым махсус программалар булдырылды. Аерым кредит линиялары 12300 зарплаты буенча минималь хезмәт хакын түләп бару буенча программалар булдырылды. Хайран шактый гына программалар бүгенге көндә бизнесны тутырыклы саклап калу һәм аны үстереп җибәрү буенча эшләп килә. Без инде эшмәкәрләргә үзебезнең телефоннар аша һәр вакытта киңәшләребезне бирәбез, аларга юнәлешләрне күрсәтәбез
һәм инде менә аеруча әйтеп китәсем килә, районның официаль сайтында безнең махсус яңалыклар куелып барыла, нинди хөкүмәт ярдәмнәре бар, ничек алар белән кулланырга була, кемгә мөрәҗәгать итәргә була. Без һәр вакытта да бу мәгълүматларны яңартып барабыз һәм аларга булышырга яңадан өстәмә үзебезнең дә специалистларыбызны билгеләп куйдык. Хөрмәтле район эшмәкәрләре, рөхсәт итегез сезне район хакимияте башлыгы исеменнән, башкарма комитеты җитәкчесе исеменнән шушы профессиональ бәйрәм белән котлап китәргә. Барыгызга да телисем килә саулык, сәламәтлек, коллективларыгыз белән матур иттереп яшәргә, эшләргә язсын. Үзегездән булган бизнес идеяларыгыз матур иттереп тормышка ашсын. Ул үзебезнең районыбызга күпләтә эш урыннары, салымнар һәм башка нимәтләр китерсен. Без бу бәйрәмне сезнең белән чын күңелдән бергәләп матур иттереп үткәреп җибәрәбез. Без киләчәктә дә сезгә бик зур өметләр баглыйбыз. Чөнки үзебезнең районыбызның эшмәкәрләре, урта һәм кече бизнес вәкилләре бөтен булган җитештерү һәм хезмәт күрсәтүнең 35%-нан артык өлешен бәйләп килә бүгенге көндә. Шуңа күрә инде без сезгә бик зур ышанычлар һәм бик зур өметләр баглап торабыз. Бәйрәм белән сезне. Бу атнада зур бәйрәм Татарстан автономияле Совет Социалистик Республикасы, ягъни ТССРның туган көнен каршы алдык. Быел татар халкы аның 1 гасырлык юбилеен билгеләй. Татарстан автономияле Совет Социалистик Республикасы турында декрет яңа тарихи шартларда татар халкы дәүләтчелеген тургызуны башлап җибәргән һәм республика үсешенең башлангыч ноктасын чагылдырган документ 100 ел элек, нәкъ 27 май көнне имзаланган. Саба районының да республика казанышларында лайыклы үз өлеше булуы бәхәссез. ТССР тарихының төп өлешен сугыштан соңгы авыр елларда колхозларны, авылларны күтәрү, халык тормышын яхшырту юлында булган зур эшләр тәшкил итә. Ул вакытларда җитәкчелек, санау, хисаплау эшенә югары белемле белгечләр түгел, яңа мәктәп эскәмиясеннән төшкән егет-кызлар алынган. Терлекчелекне, игенчелекне торгызганнар, төзелешләр алып барганнар. Шулай тәҗрибә туплап, тора-бара белем арттырып, халык белән бергә янәшә атлап, авылларны күтәрүдә үзләреннән зур өлеш керткән, ил алдында дан казанган алар. Акчалата хезмәт хакы алу төшенчәсе дә шул чырларга туры килә. Иң авыр елларда алны-ялны белмичә эшләп киләчәк буынга якты, рәхәт тормыш бүләк иткән кешеләрнең берсе районыбызның Түбән Шытсу авылында яши. Ул Гасыйм абый Хоснуллин. Сугыш һәм аннан соңгы елларда куйган фидакар хезмәте өчен ул СССРның югары президиум советы указы белән за трудовую доблесть һәм хезмәт ветераны медальләре белән бүләкләнә. Шушы көннәрдә без аның белән очрашып, узган гасырның яртысын диярлек биләгән хезмәт турында сөйләштек. Гасыйм абый үзе белән бергә бу тормышта утны суны кичкән гомер юлдашы Фирая апа белән бүген менә шушы мәгърур йортта гомер кичерәләр. Үйләре җылы, якты, бар нәрсәдә җитешкән. Әмма булар барысы да зур хезмәт, йоксыз төннәр, олы эшләр нәтиҗәсе. ТССРның 100 еллыгын каршылаган бу көннәрдә Гасыйм абый үзе дә уйлары белән узган гасырның ерак 40-нчы иң дәһшәтле һәм аннан соңгы газаплы елларга кайта. Гаилә архивында сакланган ул еллар тарихын барлаучы фотолар, хезмәт юлында алынган мактау кәгазьләре үткәннәрне искә төшерә. Сугыш чоры баласы буларак, сугыш башланган көндә аның хәтерендә нык уелып калган. Сугыш башланган чорда мин искә төшерәм. Бу җәйнең бик матур бер ял көне иде. Урман чакынтка тигез урында яшьләр, кызлар, бала чагалар җыелып, анда яшьләр, кызлар уеннар оештыралар иде. Biz bala çağalar su kıyınabız, meş kilebіз, şuşu onlar arasında kaynaşabız. Şol vakit ağıl yağından bar kişine atın kovup gelişe bir kişi göründü. Kişiler şamana kaldılar, nerse buldu iken dediler. Hem yaşıp şapkan atın tıyıp kalfuzun brigadiri bulup işlevişi Bolşevik kuşamatlı Zinnur abi Şigabiyev idi. O soğuş başlanan diyen söz gine etti. Benim
балалык күңелендә кояш байган шикеллерәк, кояш тутылган шикеллерәк кабул иттем инде мин моны. Ну, сугыш чоры безнең өчен икеләтә авыр булды, чөнки әтием беренче сборларда катнашкан, аннан Фин сугышында катнашты. Фин сугышыннан 40 елның 6 ноябрендә кайтты. Ул елларда инде иң үзәккә үткәне ачлык булды. Хезмәт юлын 7-нче сыйныфны тәмамлау белән колхозда хисапчы булып башлый. Бу 1950 ел була. Нинди хезмәт юлың ничек башланды дигән сорауны биргән вакытта мин искә алам, кулга тотып, күзгә күренми торган, кулга тотып булмый торган әйберне шутладым дип. Бу инде элекке хезмәт көне дип атала иде. Менә шушы чорда әле акча бирү дигән нәрсәләр юк. Хезмәт көнне эшлидек. Баштагы чорда колхоз әле гарантияле түләү дигән нәрсә юк иде. Күпме бирә ала, шулай бирдек. 1 килода булды, кило 100 булды. 50 елда 2 кило 100 грамм ашлык өлештеләр. Акча дигән нәрсәнең әле шул бер кызык факт китерәсе килә. Ул чорда катлаулы сугу машинасында көне-төне көлтә биреп, авыр эшләрне хатын-кызлар башкара иде. Шушы башкаручыларга премия бирәләр иде. Материяннан да күлмәклек ситсы ул шөрөшен зур иде. Ул хәзерге ни өчен бөтенләй әзинде. Шуннан колхоз советтан Улымбеков дигән кеше килде дигән, сезнең бу незаконный премия өләшүгез колхоз уставына туры килмәй дип безгә бу премия алган премияләрне аванс итеп төшерттеләр. Авансы колхоз акча өләшмәй. Шуннан нәрсә эшләделәр? Һәр бер хезмәт көненә 2 тиен дә 7 десяток акча өләшенгән итеп ведомость төзеп, теге кешеләрнең акчалары тотып калынды. Теге алмаган кешеләргә бирергә дигән чыкты. Әле мин 42 ярым айлык хезмәт көне инде. Минем менә санап карасаң 60 тиенлек бер айга әле бирелмәгән иде. Шурда дагы 60 тиенлек хезмәт хакы була. 3 ел эшләгәннән соң тагын 3 ел егеткә армия хезмәтен үтәп кайтырга туры килә. Аннан соң колхозда 3 ел төрле эшләр башкара. 1960 елда ферма мөдире итеп билгеләнә. Хезмәт авыр булса да күңел көрлеге, киләчәккә ышаныч аларны зур эшләргә этәрә. Иң мөһиме башкача сугышлар гына булмасын. 1964 елдан ферма мөдирлегеннән егетне колхоз идарәсенә хисапчы итеп чакыралар. Шул вакытта кичке мәктәптә урта белем ала һәм Минзәлә авыл хуҗалыгы техникумында да укый. 65 елның сентябрь пленумы карарлары нигезендә колхозларга гарантияле түләү дигән нәрсә керде. Бу чор инде моны безнең гади кешеләр бик аңлап та бетермәделәр. Әле без җиге белән икмәк ала идек, хәзер акча гына күчәбез икән дигән караш та булды. Шуннан бу инде кешеләрнең эшкә карашын күпкә үзгәртте. Бу колхозның акчасы бармы, юкмы? Без 14 һәр айның 14 көнне менеп акчаны ала идек. Дәүләт тә колхозның акчасы булу булмауга карамастан
акчаны биреп кредитка бирелгәндер инде ул биреп тордылар һәм колхозчылар менә бу чорда инде менә иң уңай күренеш минем нидә инде хезмәткә түләү буенча шушы чордан башланды дип әйтергә кирәк. 4 ел хисапчы булып эшләгәннән соң Гасыйм абыйның алдагы 4-5 елы зоотехник селекционер эшчәнлеге белән үтә. Һәм 1973 елда аны Түбән Шытсу авыл советы рәисе итеп сайлыйлар. Бу вакытта аңа халыкны белгенлектән юлу, тормыш көнкүрешен яхшырту өчен күп көч куярга туры килә. 1977 елдан ул партия оешмасы секретаре вазифасына алына. Бер үк вакытта колхоз рәисе урынбасары эшләрен дә алып бара. Безнең инде ул чорда колхоз председателе булып bir yıl işləgən idi Сыңғатилин Равил Аминович. Кешкі мәктәпне ул 49 елны туган, кешкі мәктәпне бетергән иде. Мин дә шу кешкі мәктәпне бетергән идем. Шулай итеп, безне тормыш менә шулай икебезне ул колхоз председателе булып, мин партия секретаре булып эшли башладык. Эшләү чорында инде ул төрлесе партия секретарына күп карлы эшләр йөкләнә. Бигрәк тә безнең ул чорда кадрлар белән эшләүгә ныклы игътибар иттек. Бигрәк тә комсомол яшьләр белән эшләүгә. Һәрбер авылда әле ул агач электән калган мәчетләр иде, клублар. Анда кечкенә генә яңкырмалар төзеп спорт заллары оештырдык. Яшьләрне бигрәк тә теләсә ничек урамда йөрүләренә караганда шушы көрәшкә тарту буенча әйбәт кенә эш башланды. Яшьләр үзләре алындылар бөтен мероприятиеләргә. Тәртип ягыда авылда яшьләрнең эшкә карашы да үзгәрде. Колхозда калу трәгедәген артты. Шулай итеп, безнең инде төп 2-5 еллыкта бу 85-90 елларда Ленин колхозы белән Беренче май колхозы барлык төр дәүләт алдындагы җитештерү планнарын үтәп, дәүләт алдындагы бурычларны үтәп чыктылар. Үтәп чыктык инде. Һәм аның нәтиҗәләре менә әлеге фотода шул нидә катнашкан иптәшләр монда колхозның атказанган механизаторы мәрхүм инде Сыңғатуллин Тимершайы, атказанган терлекче Гәрәев Гали Әхмәт, ике хезмәт Кызыл байрагы ордены кавалеры атказанган терлекче Мәүлиева Мәрҗәм Ниса катнашты. Баш зоотехник Гафар Нурислам, аннан партия секретары буларак мин һәм колхоз председателе катнаштылар һәм буларга барысына да дәүләт бүләкләре бирелде. Бу чорда инде безнең элекке агач тораклар булып эшләр бар, эшләрдә кул хезмәте белән башкарылса, яңа фирмалар төзелде, барлык эшләр механикалаштырылды. Мөмкин булганны үзебезнең механизаторлар белән эшли алдык. Ул елларда Беренче май колхозы алдынгылар рәтендә була һәм җитештергән продукциядан кергән керем хисабына колхоз составына керүче авылларда төзү төзекләндерү эшләре алып бару мөмкинлеге туа. Булар барсы да инде колхозда төзү эшләрен киңәйтергә, колхозларга квартиралар төзүгә,
yollar salуга менә бу колхоз председателе Равил Аминович бигрәк тә төзелеш өлкәсендә ул күп хезмәт куйды инде. Ашык саклау складлары төзелде, подваллар төзелде, фермалар төзелде. Авылларга газ кертү, 6 авылдагы балаларны Түбән Шитсу мәктәбенә китерүне максат итеп куйдык һәм тормышка ашырдык. Мәктәптә барлык ашау, эчү, транспорт белән йөрү мәсьәләләрен уңай хәл итәргә тырыштык. Аның нәтиҗәләре күренде инде. Шулай итеп, төп иң беренче безнең инде яшь буын белән эшләү һәрбер авылда балалар бакчалары төзедек. Ağaçtan gına bulsa da zdaniyelari birinçini indi Мамалай авылында төзедек. 1991-95 елларда колхоз рәисенең терлек азыгы хәзерләү эшләре буенча урынбасары хезмәтен башкара. Һәм шуннан соң инде ул лаеклы ялга китә. Әле анда да колхозга ярдәм итүдән туктамый. Менә шулай ярты гасырлы гомере аның туган илен торгызуга багышлана. 58 ел инде менә Фирая апа белән тату гаилә юлын үтәләр. Фирая апа да гомере буе колхозда хезмәт куя. Бер ул үстергәннәр. Васил абый һәм киленнәре Рушания апа да бүген инде лаеклы ялда. Бергә шушы йортта оныгыныкчыклар сөеп яшиләр. Без инде хәзерге элекке чорны чагыштырабыз. Җмахта яшибез дип әйтәбез. Бу минем сүзләр генә түгел. Авылда яшәүче менә бу өлкән буынның сүзләре. Илләребез тыныч булсын, иминлек булсын, яшьләребез шушы өлкәннәрнең куйган хезмәтләрен онытмасыннар. Алар да әти-әниләрнең, әби-бабаларның хезмәтләренә, аларның ниләренә тугрыклы булып, илнең халыкның тормышы яхшысын өчен үзләреннән өлеш керсеннәр. Теләкләре кабул булсын Гасим абыйның һәм хезмәтләре, тырышлыклары өчен бик зур рәхмәт сезгә диеп дәшәбез. Өлкән буын кешесенең кайсын алсак та куйган хезмәтләре таң калырлык. Чөнки тормыш авырлыгы белән исәпләшмичә алар гаделлек һәм намус белән хезмәт иткәннәр. Жан Фарманга колхозны алдынгылык сафына чыгарганнар, югары үрләр яулаганнар. Мамалай авылында яшәүче гомере буе сыер савучы булып эшләгән Мәрьям Ниса Мәүлиева әнә шундыйлардан. Ул районыбыз горурлыгы. Җир җимертеп эшләгән елларында ул 2 тапкыр хезмәт кызыл байрагы һәм Ленин орденнары белән бүләкләнә. Эшләнәсе эш эшләнгән инде. Заманында авыр булданысы, хәзер барысы да онытылган ди. Мәрьям Ниса апа үзенең яшьлек еллары хакында, башкарган эшләре турында сорашкач. Шулай дисә дә күңеле белән ул аларның барысын да хәтерли. Безнең балачак сугыш елларына туры килде. Әтинең сугышка киткәнен белмим, мин 1 яшьлек булып калганым. Кайтканын хәтерлим. Мин шул 4 яшьләр тирәсендә булганмын инде. Авыл хатыннары җыелып, әтигә инде күмделәр сораулар белә, күмделәр әтине. Минекен күрмәдеңме, безнекен күрмәдеңме дип әйтеп. Анда сугыш кырында кемне кем күреп бетер ала инде. Безнең бәхеттән Аллага шөкер, әти исән-сау 99 елга хәтле яшәде, Аллага шөкер. Гаиләдә иң өлкәне була Мәрьям Ниса апа. Әнисе Гайшә, бер инесе, 2 сеңлесе, сугыштан яраланып кайткан әтисе Мәүлетҗанга ярдәм итү өчен хезмәт юлын 15 яшендә үк башлап җибәрергә мәҗбүр була. Хәер, ул чорда һәр баланың яшьлеге әнә шулай Нужа бабай арбасына тагылып хезмәт юлына кирип киткән. Хезмәт юлымны 55 елда башладым. 15 яшьтәем. Иң беренче тавык карарга куйдылар, тавык карадым 1-2 ел. Шуннан соң аннары бузаулар карадым әле. Күрше апа белә, ул уларак булгачнан шуның янына мине дә куйдылар инде карарга. Аннары 57 елны Шытсу белә кушылдык тагын Тана группасы җыйдым шул елны. Аннары Шытсудан сыерлар төшеп, тагы шуларны Шытсу сыерлары белән тулыландырып, полный групп итеп җыеп алып, сыер садым. 57 елдан индансы. Безнең чорга хезмәт бик авыр булды, сүздә юк. Бөтенесе кул көче белән
фуражга хадлы үзебез барадыр ул вакытта. Нишә алай булгандыр инде, ул көйләнеп бетмәгәндер инде. Шуннан соң тора-бара Яңавылдан Фәүзия исемле кыз килде кияүгә безгә. Шул килгәч эшләребез җиңеләйде дип әйтергә. Ул әйтә, скутниклар куеп, аннары скутниклар үзебез тигидерик, бөтен нәрсәне чөгендерен, сыйлысын, бөтенсенә үзебез барадыр. Шуннан соң аннары скутниклар эшли башлады шул эшләрне. Безнең кулдан китте ярыяннар, Аллага шөкер. Башта безнең шул 15 серия инде ул. Кулга белә булгачыннан. Соңгытын гына аннары әзрәк артты. Бөтенесе кулкычы белән башагын бирәдер, суын сибәсе, саламын саласы, онына хайран гына җирие. Онна ап менә дирган юк. Ну, авыр булды инде, сүз дә юк анда. Ну, яшьлек белән бирешмәдек ансы эшләдек, Аллага шөкер. Нигә? Җәй көнне лагерьга менә дирек, 5 километрлы безнең лагеребез югарыда. Транспорт булмаганда, анда кай вакытта җәяү менеп төшәргә дә туры киләдер. Үзебез бердән бик тату эшләдек, Аллага шөкер, иптәшләр белән. Ну, хәзер кызганыч менә берән бакыйлыкка күчә башладылар. Әлфия, Тәнзилә, Флүрә, алар бакыйлыкка күчте инде. Бик якын дуслар алар белән. Безнең инде бу вакытта терлекчеләр җыелышы уздыралар. Совхозда да буладыр, төрле җирдә гел алыштыру урынын шайтып җыялар, шунда очраша торган инде белгән күргәннәр белән. Булай конференцияләргә дә хайран Казаннарга баргаладым инде мин үзем. Район советы депутаты да булып тордым bir ara. Сөтлебикәләреннән елына 4000-гә якын литр продукция алуга ирешә героебыз. Ул заманында карата бу сан бик зур артым уңыш була. Социалистик ярыш ударнигы шул вакытта куелган планны арттырып үти. 1966-75 елларда 2 хезмәт кызыл байрагы, 1986 елда Ленин орденына лаек була. Бер минем генә хезмәт түгел, без чордашлар барыбыз да бер тигез эшләдек, уңышларга да бергә ирештек. Мондый бүләкләрне, макталуларны һәр кайсыбызга бирерлек ди хезмәт ветераны. Лаеклы ялга ул шактый еллар бозаулар карап 1995 елда чыга. Җитәкчеләребез әйбәт булды, сүз дә юк. Менә мәрхүм Нурислам дагын, Гафаров Нурислам да зоотехникия, ул да вакыйлыкка күчте инде. Гасим абыйлар, Равилдар, ну бик иплек кешеләр, сүз дә юк. Апай дип кенә тора торганнар. Шулай итеп җомалап эшләттеләр инде алар безне. Ярый, рәхмәт. Район җитәкчеләренә дәген, үзебезнең колхоз җитәкчеләренә дәген эшләгәнне күрә белделәр. Аллага шөкер. Эшләү дәврендә 2 хезмәт кызыл байрагы бирделәр. Ленин орденына лаек булдым. Шуның өчен бик рәхмәтлемен аларга. Әйе, хезмәт кешесенең эшен күрә белгәннәр, кызыксындыру чараларында оештырганнар, хезмәт сафында яулап алынган медальләр, мактау кагазлары санап бетергесез. Аларда үткән тормышның михнәтләре дә, ил торгызуда куйган көч-куәт тә салынган. Һәр бер кешегә саулык, сәламәтлек телим. Һәр берсенә хәерле эш урыннары телим. Дөньялар тыныч булсын, күкләр безгә яз булсын. Һәр бер кеше сөенеп, шатланып, мин Татарстанда яшим дип яшәргә язсын. Тормыш иптәше кайнанасы вафат булганнан соң Мәрьям Нисапа әти-әнисе янына төп нигезенә кайта. Аларны карап соңгы юлга узата. Шөкер, ул бүген ялгызы түгел. Бер туганнары һәр вакыт кайтып хәлен белеп эшләрендә ярдәм итеп тора. Төп нигездә йорт-җир яңартылган. Барлык уңайлыклары булган җыйнак кына матур йорт та хезмәтенең бер җимеше. Аның өчен ул элеккеге Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы министры Марат Әхмәтов, Сабан муниципаль районы башлыгы Рәис Миннехановка рәхмәтле. Ә инде 10 июньдә Мәрьям Нисапа, Алла боерса, үзенең 80 яшьлек зур юбилеен билгели. Аңа саулык, сәламәтлек, рәхәт тормыш, иминлек, тынычлык телибез. Хезмәтенең әҗерен татып, куанып яшәүләр насыйп булсын. 1918 елның 28 май көнендә Яш Совет Республикасы хөкүмәте илебезнең чик сагын оештыру турында декрет кабул иткән. Менә бәйрәм буларак ул беренче мәртәбә 1958 елда чик буе гаскәрләренең 40 еллыгы уңайыннан билгеләп үтелгән. Бу истәлекле көндә чик сакчылары белән Диләрә Җаббарова аралашты. Ел сайын җәй башланыр алдыннан чик буе гаскәрләре үзләренең бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Бу истәлекле көн илебезнең һәр гражданинында ихтирам һәм хөрмәт хисе уята. Хөрмәтле райондашлар,
Рөхсәт итегез, сезне бүген 28 май Шик буйы гаскәрләре көне белән тәбрик итеп китәргә. Хөрмәтле ветераннарыбыз, сезгә үземнең зур рәхмәтемне белдерәм. Шушы Шик гаскәрләре хезмәткән вакытта үзегезнең бурычыгызны намуслы башкарганлыгы өчен барыгызга да исәнлек, саулык, гаилә бәхете телим. Моңа шәнишек дусаты яшәдегез. Моннан соң да шулай итеп дус, матур, тату яшәргә язсын. Бәйрәм белән барыгызны да. Бүгенге көндә районыбызда 400-гә якын Шик буйы гаскәре ветераннары исәптә тора. Алар төрле тармакларда хезмәт куялар. Армия сафларына 1986 елның октябрь айында алындык. Һәм 89 елның 6 мартына хәтле хезмәткәргә туры килде. Шик сакчыларын хезмәтендә Сәрит Ниязиевда. Бу хезмәтем белән бик хезмәт иткән көннәрем белән бик горурланам. Бunda хезмәт иткән школа дип әйтикме, мәктәп миңа хәзерге көндә тормышта нык үзенең ярдәме туеп эшлибез. Мин дә шушы форсаттан файдаланып инде шушы бәйрәм белән барлык райондагы Шик сакчыларын бәйрәм белән котлыйм. Һәрберсенә исәнлек, саулык, тазалык, иминлек булсын, илләребез тыныч булсын. Бәйрәм белән барлык Шик сакчыларын. Шик буйы гаскәрләрендә хезмәт иткән бүгенге көндә районыбызда эш һәм мәшгульлек үзәген җитәкләүче Данис Габдрахманов Шик сакчысы булуым белән горурланам ди. 1986-88 елларда Шик буйы гаскәрләрендә хезмәт иттем. Ерак Көнчыгышта, Хабаровский, Райчигинский, Биробиджан шәһәрләрендә хезмәтне тәмамладым сержант дәрәҗәсендә. Командир отделения БМП идем. Мотоманевренный группада хезмәт иттем. Мин бик шат һәм горурланам Шик буйы гаскәрләрендә хезмәт итүем белән. Андагы хезмәт итү, анда алган белем, анда алган тәрбия, физик яктан чыныгу миңа тормышта бик кирәк булды. Мин ана бик рәхмәтле үземнең командирларга, үзем белән бергә хезмәт иткән егетләргә. Без бүген дә генә алар белән табышып, бер-беребез белән элемтәне тотабыз. Шуңа күрә мин рәхмәтлемен. Язмыш безне Шик буенда хезмәт иттергәнгә. Барыгызны да бәйрәмнәр белән, киләчәктә дәген менә шушы Шик буенда хезмәт иткән егетләр бер-берсе белән аралашып, бер-берсен белешеп, матур итеп шайтып бәйрәмнәр үткәрергә ясыны дигән теләктә калабыз. Коронавирус инфекциясы таралу сәбәпле санитар-эпидемиологик иминлекне тәэмин итү максатында билгеләнгән кагыйдәләрне, таләпләрне һәм чикләүләрне үтәргә кирәк дип белдерде хәрби комиссар. Зур иттереп, тантана итеп бәйрәм итеп булмый. Шуңа күрә менә мин үзем инде шәхсән шушы менә гаскәрләрдә хезмәт иткән, телефон ашаганда кытларга туры килде инде. Менә һәм сезгә бик зур рәхмәт инде. Бүген менә безгә шундый мөмкинлек бирдегез. Шушы райондашларыбызны тезен тирә дулкыннар аша кытлап китәргә. Шик сакчылары беренче һөҗүмне үзләренә алучылар. Сез фидакар хезмәтегез аша илебез Шиге ышанычлы кулларда булуын раслап киләсез. Җаваплы һәм намуслы хезмәтегез өчен чын рәхмәтебезне җиткерәбез. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнада сезгә җиткерәсе яңалыкларыбыз менә шулар иде. Атна информацион программасы тамам. Безнең эфирны реклама чыгарылышы дәвам итә. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.